Тау хәбәр командаһы Аскан районында. Бында Атайсал проектының муниципаль форумы бара. Был форум яшьләрнең ошо райондарда туып үскән якташлары Атайсал проектында катнашучылар менән осрашу майданчыгы ул. Өлкәннәр еди темага һөйләшә, Аскан укучылары безнең Тамыр телеканалы үткәргән оҫталык дәресендә катнашып, медиа дөнья менән танышты. Был дәресләрдә Тамыр телеканалының баш режиссеры Әдилә Һөнәргулова менән СММ мөхәррире Гөлгенә Баһаутдинова үткәрде. Сегодня будет проводиться в селе Аскин РДК мастер-класс от Тамыры. Хорошо. Меня бүген бик окшаны. Тамырдың площадкаһындан белемләрне алдым. Алар миңа киләсәктә бик кирәк булыр. Шулай ук монда Аскан укучылары өчен шәп мөмкинчелек булды. Улар алган белемнәрен шунда ук кулланды. Форум катнашучыларына, оештыручыларына үҙләренең кызыклы һорауларын биреп, сюжеттар, роликтар төшерде. Я зеленый выберу, у меня любимый цвет зеленый. Откуда рождается любовь к родине? Туган ягыңда яшисең, эшлисең, туган ягыңды яратырга кирәк. Бына шулай был Атайсал проекты әле башланып кына тора. Алда тагыла бик күп райондарда осрашыулар буласак. Надгөл Салихова, Руслан Бикбаев, Тау хәбәр өчен.